Я, в принципе, поняла, что я сильнее, чем я думала в этом году. До меня это, скажем так, дошло. жылының ең зор шатлығы менің үшін, менің байлам үшін ол ұлым туылды. Аңа исем куштырдык. Мына татар башкорт җәмгыяте белән бергә үзебезчә гадәти, үзебезнең гадәтләр белән Украина шул үткәреп, аңа ирек исеме куштык. Я считаю большой своей удачей то, что я попробовала пуститься в свободное плавание, скажем так, в одиночку со своим YouTube-каналом. Он сейчас, конечно, выглядит не так, как я хотела бы, потому что есть проекты, которые я пока, к сожалению, не могу реализовать, но тем не менее, я это сделала. 24 елның иң шатлыклы вакыйгасы, минемчә, ул дагы Сүрияне азат итү һәм Асад режимының кыелып төшүе. Мин быел брат сәясәттән ераклашып, үземде кеше хукуктары буенча һанап карарга булдым. Буны исәпкә алырга кирәк дип уйлыйм. Азат милләттәр лигаһының кеше хукуктары төркемендә мине итәкче иттереп сайланалар. Шулай ук башкорт милләте, сетилдәрдәге башкорт милләте вәкилләре курултай үткәреп, башкорт милләтенең омбудсмены итеп сайландым. Это, по сути, отказ западных стран от поддержки Украины в той мере, в которой ей это необходимо. Вот сейчас, когда заканчивается уже 3-й год большой войны, у Украины нет недостаточного количества вооружений, необходимых ей недостаточного количества людских ресурсов. И с таким положением вещей выиграть это военное противостояние Украина, конечно, не может. И вот такая вот трусливая, я бы даже сказала, жалкая позиция Запада, она, безусловно, разочаровывает. Иң фаҗигале вакыйгаларның берсен буларак мин Газадагы сугышның дәвам итүен күрәм, чөнки анда күп кенә безнең якын булган мусульман кардәшләребез халак булган, һәм дә ки күрәсең бу сугыш әле бетмичә тора. Еще одно очень большое разочарование – это, конечно, убийство Алексея Навального, лидера российской оппозиции. Я говорю убийство, потому что это не просто смерть, не просто гибель. Потому что, конечно же, нет у российской оппозиции другого человека, сравнимого по масштабу личности с масштабом личности Алексея. Более того, я с большой горечью должна констатировать, что и на горизонте такого человека незаметно и не предвидится. Хабировтың икенчегә сайлануы ла безнең өчен уят гамәл дип саныйм. Хабиров гомумән беренче сайланган вакытында Башкортстан ирләрен Себердән эштән үзебезнең республикабызга кайтарам дип вәгъдә бирде һәм үзенең вәгъдәһендә калды дип саныйм. Чөнки бүген Башкортстан ирләре барыһы ла яңынан Башкортстанга кайталар, әмма үкенес улар кара капсыктарда кайта. Менә буныһын да исәпкә алырга кирәк. Татар-башкорт тормышында иң мәртәбәле, куәтле ике вакыйга бар. Беренчесе Алсу Кырмашның иреккә чыгуы, икенчесе Баймак эше. Беренчесе күрәсең күңелле вакыйга, икенчесе киресенчә хәсрәтле. Вакыйгалар әлбәттә инде Баймактан һуң булган вакыйгалар, Алсыновты утырту, 77 кешенең төрмәләрдә бүгенге көндә утыруы, кемгәдер срок сыгарылган, кемдәгәдер әле юк, һаман көтәләр. Шулай ук Башкортстандың сәяси тоткындар буенча беренче урынга чыгуы һәм Башкортстан бу яктан гына түгел, Украинала һәлак булучылар саны буенча ла лидер булды үкенескә каршы. Кызганычка каршы 2024 елның иң зур вакыйгасы, иң авыр вакыйгасы һаманда сугышта безнең халык Мәскәү сугышында гадәттәгечә иң күбе безнең татар-башкорт халкы үлүе, юкка чыгуы, безнең халыкның гомумән безнең халыкны юкка чыгару дип саныйм мин. Шул иң зур
кайгылы вакыйга. Я считаю, что очень значимыми были протесты в Баймаке. Для нас, для татар, это, конечно, тоже все очень так небезразлично и очень близко. И вот эти вот протесты показали, что есть на самом деле потенциал в протестном движении, в том, что у татар и башкир есть гордость, есть достоинство, они могут выйти на улицу. Тысячи людей, в очень сильный мороз, кстати, я напомню, вышли на улицы, потому что посчитали для себя важным отстоять нечто, связанное с национальностью, с этносом, с родной культурой, скажем так. Это, конечно, внушает и большое уважение, и дает определенную надежду. Украинала әсирҙәр менән һөйләшкәндә лә иғтибар иттем, барыһы ла аҡса эҙләп китәләр, аҡса эшләр өсөн китәләр. Һуғышҡа тикелем Баймаҡ вәкиле менән һөйләшкән ваҡытта ул саң һуға ине. Бөгөн Баймаҡ районының ауылдарында ир-аттар юҡ. Унда ҡарт-ҡоро, ҡатын-ҡыҙ, балалар ғына. Ә был нимәнән шулай? Сөнки бөтөн ирҙәр ҙә Себерҙә аҡса эшләй. Менә был зур проблема ине. Һәм был проблеманан сығыу юлы ул берҙән-бер. Башҡортостандың иҡтисады яҡшырған осраҡта, үҙебеҙҙең ирҙәр беҙҙең республикабыҙҙа эшкә ҡалған осраҡта был проблеманан ҡасып булыр ине. Ирҙәр бәлки һуғышҡа бармаҫтар ине. Миңа ҡалса, бу Мәскәүнең махсус сәйәсәте. Ни өсөн дигәндә, иң әүәл татар белән башҡорт һәм урыс булмаған башҡа милләтләрне юҡ итеү. Бу криминаль ҡанлы суғышта татар белән башҡортны махсус пычраҡ белән буяу. Имеш, бу Мәскәү суғышы ғына түгел, бу Русияда йәшәгән бар халыҡларның суғышы да. Безнең халык бу сугышка акча дип бара инде, бу беркем өчен дә сер түгелдер. Кызганычка каршы кешеләр акча дип, безнең халык акча дип үзенең гомерен куркынычлык астына куя. Во-первых, это, конечно, всем известная лояльность руководства этих двух республик Кремлю, доказанная уже многими годами и десятилетиями. Когда Москва что-то требует от Казани или от Уфы, они послушно берут под козырек и выполняют все указания, спущенные сверху. Во-вторых, это, наверное, все-таки надо признать определенную ментальность татар и башкир. Это очень трудолюбивые, дисциплинированные и в плохом смысле послушные народы. Хотя вообще, в принципе, может ли быть послушание в хорошем смысле, не знаю. И здесь эта самая дисциплинированность играет с ними очень злую шутку, потому что, наверное, можно вспомнить пословицу известную русскую народную: «Заставь дурака Богу молиться, и он себе лоб разобьет». Вот это как раз в данном случае про участие татар и башкир в преступной захватнической войне против Украины. Ну и имперское мышление, безусловно. Не стоит думать, что оно присуще только великому русскому народу. Конечно же, нет. Татары и башкиры также им заражены абсолютно. Я лично знаю представителей этих двух этносов, которые поддерживают политику Владимира Путина, считают, что Россия делает все правильно, и мечтают о том, что когда-нибудь Россия заберет даже Западную Украину. Татар сәйәсәт белән шөгыльләнмәсә, кызганычка каршы, ул үзенең көчен җуя башлый. Сәясәттә без актив булырга тиешбез, тик ахмаклар буларак аны алып барырга тиеш түгелбез, ә бик аңлы рәвештә, җитди рәвештә, милли принципларга таянып эшләргә тиешбез. Шул чакта казанышлар булачак иншалла. Единственный для нас способ сохраниться — вспоминать родной язык, учить родной язык и прививать своим детям уважение и любовь к родной культуре, к татарской и башкирской. Другого пути нет. Кеше организмында иң зур ҡотолоп булмай торған ниндәй паразит бар дигән һорауга яуап биргәнегеҙ бармы һеҙҙең? Уның яуабы бик ябай ғына. Ул паразит, ул идея.
Без бүген нәмә эшли алабыз? Бuna ошо азатлык, буендырыксызлык идеяһын һәрбер кешенең күңеленә, һәрбер кешенең башына индерергә тырышырга тиешбез. Шул осракта безнең идеябыз башкаларга да күсәсәк, һәм бу идея менән сирләгән кешеләр менән без азатлыкты яулап ала аласакбыз дигән фикерем бар.